Табигатьтә көз башы, басу кырларда урылган саламнар өнеме, еракта түгел комбайннар гөрелтүсе ишетелә. Шактый саргая төшкән үләннәр, агач яфраклары, буларның барысы да шәһәр тормышыннан чыгып киткәч кенә күзгә ташлана. Алтын балык кызлары да диңгез буйларында ял итеп кайтканнан соң, авылны сагынуга түзә алмыйча, җыелышып, әби белән бабай янына кунакка кайтып килергә булдылар. Шәһәрдән тайырга, авылга, тынычлык табырга, авылга, табигать янына. Эх, авыл, синдә үткән яшьлек, беренче мәхәббәт, татлы хыяллар. Бу авыл тормышы эшнең бер беткән чагы булырмы икән ул? Кызлар, шуның белән дә ямьле бит инде ул авыл. Көйөнтә чиләк белән суын ташыйдык, аркылы пышкы белән утын кисәйек, шүгендерендә, шүгендә утадык. Җитшә идек әле барсына да. Хәзер заманалар үзгәрде, Гөлия. Су өйгә кергән, мишкә ягасы юк, газ яна. Кайбер илләрдә шулай да һаман кул хезмәте. Безнең әби белән бабай да, кызлар, көтә торганнардыр инде. Әйдәгез инде кириек. Балалар кайткан. Кызлар шушылайны менә. Таныш булыгыз. Әйдәгез. Нигә дисәң дә? Алмасагыз да ярый. Помидорларга сипсәң дә ярый. Лениза бүген түтәлләргә 7 лейка су сипте. Помидорлар әле кызармаган, аның каравы кыяры менә дигән булып үскән. Тик Ленизабыз артык кызып китеп, әбинең тозлысы кыярларын да җыеп чыккан шул. Ой, өлгөр дә инде. Алмалар. Рәхмәт инде балалар, бөтен эшне бетереп китәсез. Рәхмәт инде, рәхмәт. Бу авылда әле элекеге гореф-гадәтләр сакланган. Кызлар көянтә чиләк асып, сиртмәле кыйга суга йөриләр. Гөлияның да мунча ягарга исәбе. Таныш сукмак буйлап вак-вак атлап суга китте. Хәлдәр, әйбәтме? Ярар. Авыл тормышы сагындырган. Гөлиябыз су ташыганда күрше тирә белән исәнләшеп, күрешергә дә булды. Хәлдәр. Тугыз көянтә суга барганда 15 авылдашының хәлен белеште. Ай, 7 дә инде. Тагын 5 тиен тап кайтсам, мунча тула. Рәхмәт, кызым, рәхмәт. Ашкыр балалар бар сиңел. Суны кайталар, мунчасын якалар. Шүгел утыйлар диген. Суны утыйлар, су сибәрәр.
Ул арада Лениза буага каз үрдәк куарга китте. Ата казыгына хәтер усал булып чыккан. Хәтта шуқып та ала язган. Шуңа үш итепме аларны Лениза ераккарак куган. Кичен сараганда әби бер баш казны чыгара алмады. Ул иртән генә кайтып керде. Розалия апа, иде. Ой, Гөлия кайткан икән. Розалия апа, ни хәлләр бар? Ой, исән сагынып. Розалия апа, кунак кызлар белән кайттым әле. Мунча кереп, пешән чабып рәхәтләнеп ял итәргә исәп. Бик әйбәт булган, бик яхшы булган. Авылда бит аның һавасы да яхшы, рәхәтләнеп мунча керсез, су кыйнырсыз. Әле менә алма бәлешеп пешергәнем. Мәйтәм сыйлансыннар әзрәк. Бәләкәй генә мәйтәм. Мәгезәле. Рәхмәт инде. Ой, Розалия апа, рәхмәт. Әйдә, үзәлем. Бигрәк уңган Розалия апа. Ой, рәхмәт. Ул җиләкне күрсәгез быел сез, җир җиләген. Никашна тавыннан шул хәтле күп җыйдык. Барыны ясадыңызмы сез? Барыны да ясадым. Аннарсын алманың күплегенә гел әйтеп аңлатып бетершәт түгел. Розалия апа, ни яңалыклары барсың авылда? Ниләр бар? Бар инде ул яңалык. Әле менә Гөлнараның малае өйләнергә тора бит. Кайсы Гөлнара ул, Розалия апа? Менә Завклуб безне. Завклуб менә? Завклуб. Бик яши түгелмесең әле, Лена да менә инде. Өйләнә дә инде, өйләнә. Кайсы яктан кызы? Кызы шалдан, бик акыллы, бик матур кыз. Әйбәт булган. Онытып торам бит мишкә бит тагы 2 табак пирог тыкканым. Кызлар, китим инде мин ямыгыз. Тагы кичбә кермен әле. Кересең, Розалия апа, кересең. Рәхмәт сиңа. Яра. Көтү кайтады. Әйдәгез. Көтү кайта. Авыл сөте. Бу инде кибетнең салкын сөтләре түгел. Илсиябез 2 минут эчендә 10 литрлы чиләкне тутырып та өлгерде. Ай, уңган да инде. Тагын саварга исәбе бар иде, сыерның сөте генә бетеп китте. Рәхмәт инде балалар, бөтен эшне шәбәттердегез. Бәлеш тәпсип чыктыз уларга да, Аллаһка шөкер. Әйдә. Безнең әбинең бәлеше шундый тәмле була, телне йотарлык. Авыз итегез әле сездә. Утырыгыз балалар. Утырыгыз. Әйдә, ашагыз. Ана кырыйны балалар, туктап, чагып кер. Яхшы. Кырыйны алалар. Әйдә, тамагы да ашканда бик күп эшләр дә эшләдегез, Аллаһка шөкер. Шәйдә, нык тәмле. Әби, каралым. Тагын ясенме? Әйе. Теге түбәне шилгез иләндем әле ул. Син ортан йөри тагын дисанчы илгезне әйтәсеңме? Шул инде, шул. Каралы Гөлия. Ул егет турында безгә бер сүз дә сөйләгәнең юк. Бөтен серне дә ачмыйлар инде аны кызлар. Нигә десантчы диләр аны, армиядә десантник идем әле ул? Кызлар шаккатырам дип, теге пожарник алаштан сикергән ебит ул. Оягын ортырып бер ой жатты. Шундай хәлләрдә була кызлар менә. Юк балам, өйләнмәде әле ул, кызлар калмады бит авылда. Бик шәп җегетләребез бар авылда, кайтмыйсыңмы син? Нигә? Егет шәп булса, бәлки кайтырмын да әле. Шаллыда егетләрнең башын әйләндергәнең җитмәгән кызый. Инде хәзер монда кайтып әйләндермәкче буласың. Солярий белән салоннан башка яши алмыйсың бит син. Як булса кызым аны солярий ясарбыз. Егетләребез алтын куллы безнең кызым. Әйдә, ашагыз, аша. Ашагач аны сыерга пешән чабып алып кайтып биребез. Булдырабыз аны. Ана күрше егете дә булсам дип тора. Ярар. Эшлибез баба, эшлибез, чабып кайтабыз. Ярар, рәхмәт. Тәмле булган бәлешләр. Ашагыз, ныгытып ашагыз. Эшеп куйбыз, эшебез.
Пешәне хәтәр быел. Кызлар кайтканча бабай берничә кибән куярга да өлгергән инде. Кулда шалгы сәнәк, киерлеп пешән чаба кызлар. Эх, табигатьтә рәхәттә соң. Ай-яй, эшчән дә инде үзләре. Кызлар, мунча шеп булып кызган, сибирке пешердем. Әйдәгез рәхәтләнеп мунча керәбез. Кызлар, ә мин соңрак керәчәкмен ни өчен дигәндә мин бүген клубка чыгып кердем. Синең гомергә Зәнәм өйгә кереп зәнәм, яме? Бар. Киттек без. Шәп итеп мунча керәбез. Син чабындырсың. Чабам. Шәп итеп чабам. Әнә, минем кебек бу ике кыз да клубка килә. Нидер сөйләнеп, кемнедер искә алып. Ярар, килеп җитәрләр әле. Яшьләр авыл клубына тугры калып, шушында җыела икән. Исеме дә җисеменә туры килә. Яшьлек мәдәният йорты. Мин чыкканда егет-кызлар әз иде. Күрәсең, иртәрәк әле. Каршы алды безне, яшьләр телендә әйтсәк, завклуб. Мәдәният йорты эчендә музей да бар. Ул авыл оешкан көннән бирле эшләп килә. Кергәч, күзләр камашты. Ниләр генә юк монда. Иҗат коллективлары, үзешчән җырчылар, сугыш ветераннары турында мәгълүмат бирә торган махсус почмаклар да урын алган. Өстәвенә авылда оста куллар түгәрәге дә эшләп килә. Аннан без кече залга үттек. Биредә бөтен горыф-гадәтләргә, традицияләргә тугры калып язылышалар. Яшь парлар кавыша. Ришат апа, авылыгызда яшьләр күпме клубка чыгучылар бармы? Яшьләр авылда күп, но элекке белән чагыштырганда әзрәк. Хәзер болай клубка чыгалар, җәй көне әзрәк инде яшьләр. Чөнки урамда, табигать чагында яшьләр күбрәк. Мәсәлән, махсус кичәләр, концертлар, дискотекалар буламы? Мисал өчен, яшьләр көненнән ниндидер бер чара буламы сездә? Наркомания, тәмәке, аракыга карата аңа каршы дискотекалар үткәрәбез шимбә көннәрендә. Ашыклар көне, студентлар көне, күбрәк кыш көне инде, күбрәк җәй көне табигать чагында. Клубыгыз ничәдә бикләнә? 7-дән 11-гә эшли клуб кичке якта. Музей ЗАГС белән танышып йөргән арада клубка яшьләр дә җыелган иде. Алар арасында Сабан тые гүзәле Айсылуны да Хәзер очраттым. Сабан тые гүзәле булгач, сине бөтен җирдә дә таныйлардыр инде, әйме? Бүтән җирдә дип инде булгалый очраклар, җәмәгать транспортында да таныйлар һәм кибетләрдә дә килеп эндәшәләр. Кара әле, сезнең бу клубта күбрәк авыл егетләреме, әнә шәһәр егетләреме? Төрлечә булгалый. Авыл егетләре дә күп була, шәһәр егетләре дә кайталар. Сен кайсылар күбрәк эш? Миңа авыл егетләре күбрәк эшли. Айсылу Вәлитова Сабан тые гүзәле 2011 Чаллы дәүләт педагогия институтын тәмамлаган. Хәзер автомобильләр заводының баш конвейерында эшли. Хыялы бәхетле булу. Яшьләр белән якыннанрак танышканнан соң бергәләп биедек. Әллә бер авыл егете миңа күздә төшерде инде. Клубта бераз биегәннән соң Алсу белән күнбагыш чиртергә чыктык. Алсу, иртәгә берәр күрше авылга клубка алып барыш булмас микән? Белмим шул, Лениза. Иртәгә бит Илназ кайта дигәннәр я. Илназмы? Аның кызы бар бугай. Каян беләсең, күрдең что ли? Кызлар шулай ди. Кара әле, Алсу, бердә сөйләнгән югайм, сиңа нинди егетләр ошый ул? Миңа Лениза беләсеңме? Ой, кимнәр чиста, тартмасын, эчмәсен, матур чиста булсын.
Миңа беләсеңме, юмарт егетләр ошый. Чәчәген дә берсен, конфетын да. Бер кирип, бер чыгып, шулай клуб бикләнгәнен сизми дә калганбыз. Күпме генә ялынсак та кабат ачмадылар. Нишлисең, авыл клубының үз кагыйдәләре, үз кануннары. Юк сәгатеннәр җегетләр кызлар. Ул кичне биегәндә күз төшергән Илдар исемле егет озата кайтты. Илдар, син йолдыз санарга яратасыңмы? Үзегә генә йолдыз санау кызык түгелдер инде ул. Кызлар белән санарга яратам. Мин дә егетләр белән йолдыз санарга яратам. Рәхәт шундаймы? Саф һава. Бу бит кабатланмый торган мизгелләр. Авыл клубы миңа ошады, рәхәтләнеп күңел ачтык. Иң мөһиме, яңа дуслар таптым. Яңа танышу, яңа мәгълүмат һәм тагын яңа дуслар.